فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Һорау: Үзебез яшәп яткан өйдө икенче кешеләргә яшәргә бирергә яраймы? Акча эшләр өчен. Ул акча хәләл буламы икән? Ислам фикһендә был иҗар дип атала. Куртым башкортса, аренда инде. Әлбәттә мөмкин. Ләкин ана шул һездән куртымга алган кешеләр һезгә алдан ук әйтергә тиеш түгел. Мана мин буны әйтәйек, хәмер һату урыны өчен кулланасакмын. Яки теге кешеләр бер төнгә ала бит инде, үзегез аңлайсыз бит. Кыскаһы, яхшы нәмәсен түгел инде ул. Ниндидер харам өчен кулланыла. Мана шундый осракта, әгәр һезгә мәгълүмат бирделәр икән, мин шуны эшләргә уйлайм дип бит. Мана шул вакытта һез булышлык итәргә тиеш түгелһез. Чөнки ислам кануны буенча харамга апара торган нәмә ул харам. Булышлык итәргә ярамай. Ма адда илал харам фахуа харам. Харамга нимә илтә, ана шул нәмәне эшләргә ярамай. Булышлык итмәйбез. Буның турында без аңлатып киткәнек. Мәсәлән, берәй юл басарларга, разбойникларга бысак, корал без бирмәйбез, хатмайбыз. Беләбез бит инде ни өчен кулланасактарын бит. Булай бысак, корал хату ул мөмкин бит инде. Без кешенән сорамайбыз. Һин һунар өчен алаңмы, яки рекет унда юл басарлар өчен алаңмы дип сорамайбыз. Мана шулай ук. Әгәр без алдан беләбез икән, бу харамга алып барасак, шул вакыт булышлык итә алмайбыз. Булай ябай иҗар, ябай куртым әлбәттә мөмкин.